189 хадис. Ан Аби Хурайрата радийаллаху анху ан Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям. Аби Хурайра, Аллах анан разый булсын, Аллахның илчесе әйткән сүзләрне хәбәр итә. Саллаллаху алейхи ва саллям. Аннаху кал: "Валлази нафсу Мухаммадин биядихи." Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Мухаммадның җанына хуҗа булган зат белән, ягъни Аллаһ белән ант итәм. لا تقوم الساعة حتى يظهر الفحش والبخل." Кабахатлык, әшәкелек һәм саранлык барлыкка килгәнче чыкканчы кыямәт көне җитмәячәк. Ва юхаввана ал-амин. Һәм ышанырга лаеклы булган кешегә ышанмаячаклар. Ва ю'тамана ал-хаин. Һәм киресенчә хәйләкәр, ягъни хыянәтче кешегә ышаначаклар. Ва яхлика al-wughul ва тазхара тухут. Һәм бөек кешеләр юкка чыгачак, һәм түбәннәр барлыкка киләчәк. Калу: "Я Расулаллах, мал wughul ва ма тухут." Һәм шунда сахабалар сорады: "Эй Аллаһның илчесе, кемнәр соң? Нәрсә соң ул бөек, нәрсә соң ул түбән кешеләр чыгачак?" Кала: "Ал-wughul вуджухун нас ва ашрафахум." Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Бөеклек ул, ягъни данлыклы һәм ихтирамга лаеклы кешеләр. Ват-тухут аллазина кану тахта aqdamin nas la yu'lamu bihim." Инде түбән, ягъни аяк астында булып, бер кемгә дә билгеле булмаган кешеләр. Аяк астында булып, бер кемгә дә билгеле булмаган кешеләр. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бу хадистә кыямәт көне алдыннан буласы хәлләр турында сөйләде безгә. Кыямәт көне алдыннан буласы хәлләр турында сөйләде. Һәм бу кыямәт көненең кеше галәмәтләренә керә. Кыямәт көненең кеше галәмәтләренә керә. Беренчесе әйтте, әшәкелек һәм саранлык барлыкка киләчәк. Әшәкелек дигәндә, ягъни сүз белән, гамәл белән әшәкелек кылу. Саранлык дигәндә, ягъни Аллаһ ваҗиб иткән нәрсәләрне бирмәү, ягъни закат, шулай ук Аллаһ мустахаб иткән нәрсәне, мустахаб садакаларны бирмәү. Тайып. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: Кешеләр ышанырга лаеклы булган кешеләргә ышанмаячаклар. Һәм хыянәтче кешеләргә ышаначаклар. Ни сәбәпле? Чөнки гыйлемнең аз булуы сәбәпле. Наданлык таралу сәбәпле. Кешеләр аермаячаклар. Кем ышанырга лаеклы, кем ышанырга лаеклы түгел. Һәм булар һәм шулай ук нәрсә әйтте? Һәм шулай ук түбән кешеләрнең барлыкка килүе һәм бөек кешеләрнең юкка чыгуы. Надан кешеләрнең күп булуы сәбәпле хәтта кеше, әйттек, дөрес кешене, хак сөйләүчене, хаксыз кешедән, хәйләкәр кешедән, хыянәтче кешедән аермаячаклар. Наданлык таралу сәбәпле кешеләрдә гыйлем булмаячак. Кызганычка каршы бу бүгенге көндә кешеләрнең хәләте. Бүген мәсәлән шул ук телевизорда күрсәткән нәрсәләргә карасагыз, әгәрдә хәтта 50 ел элек артка карасак, элек кешеләр карыйлар иде телевизорда ниндидер гыйлем турында, хәтта ярышулар, гыйлем буенча ярышулар бара иде. Бүген телевизорда бартик мәзәкчеләр, кешедән көлүчеләр, һәм шуны кешеләр карыйлар. Хәтта мәсәлән шул YouTube'ларга кирсәң, кешеләр бит бүген кирмиләр, мәсәлән, гыйлем таратучыларга. Хәтта дөнья мәсьәләсендә кем бүген, мәсәлән, шул ук ничек акча эшләргә өйрәнү буенча күпме кеше, бәлки 100 меңдер, берәйнди үзенең тәне белән, бите белән кешеләрне көлдерүче, ниндидер жүләр кешене карарга, бәлки ул кешенең гыйлеме дә юктыр, бәлки ул 5 класс бетергәндер. Аңа миллионнан артык, 10 миллионнан артык кешеләр карап, шуны белән ләззәт табалар. Бу кызганычка каршы безнең кешеләрнең хәләте. Шулай ук дини мәсьәләдә, мәсәлән, берәйне галим кеше, Шейх Фаузан мәсәлән, бүгенге көндә зур галимнәр, кирип карагыз аларның каналларына, ничә кеше анда, 100 мең кеше юк.
100 мең кеше юк. Ниндидер бер адашкан, бер хадис китерми дәресләрендә, бер Коръән аяты китерми, ниндидер хикәяләр сөйли, кешеләрне елата, ниндидер историялар сөйли. Анда миллионланган кеше кирип шуны тыңлап утыра. Миллионланган кеше шуны кирип тыңлап утыра. Шуңа күрә бу наданлык. Кызганычка каршы бүген кешеләрдә гыйлем юк, кешеләр гыйлем алмыйлар. Мәсәлән, кешеләр гыйлем алсалар, алар аңларлар иде. Шул ук мәсәлән безнең җирлектә, Татарстан җирлегенә таралган Каранитлар төркеме. Каранитлар төркеме, Аллаһ әгълам, буларны галимнәр кафирләр дип әйтәләр. Кафирләр диде, чөнки алар пәйгамбәребезнең хәдисләренә ышанмыйлар. Пәйгамбәребезнең хәдисләренә ышанмыйлар. Күпме кеше бүген алар артыннан бара. Күпме кеше бүген алар артыннан бара. Аллаһ субханаху ва тааля Коръәндә әйтә: "Мен атага расул фақат атага Аллаһ." Кем пәйгамбәргә буйсынды, димәк Аллаһка буйсынды ди. Аллаһ Коръәндә әйтә моны. Димәк кем пәйгамбәргә буйсынмады, димәк Аллаһка буйсынмады. Бу кешеләр пәйгамбәргә түгел, хәтта Коръәнгә дә ышанмыйлар. Әгәр аларда әз генә гыйлем булса, ягъни аларга иергән кешеләр әз генә гыйлем булса, зиһен булса, алар моны аңларлар иде. Шулай ук суфилар бүген киң таралган. Нигә кешеләр суфиларга иярәләр? Нигә иярәләр? Меңләгән, миллионлаган кешеләр бүген суфиларга иярәләр. Ни өчен? Чөнки бит ул әгәр дә гыйлем әһленә килсә, аңа бит гыйлем әһле нәрсә диячәк? Апа, сиңа Коръән укырга кирәк. Гарәп телен өйрәнергә кирәк, хәдисләр укырга кирәк, тәүхид өйрәнергә кирәк диячәк. Өйрәнергә кирәк, укырга кирәк, тырышырга кирәк. Суфи нәрсә ди? Менә шулай